Hayırlı gün muhterem cemaat. Adnan'ın en izgi günü sanılgan Cuma ertesinde sizin bilen efirde bugün de min Nazım Seferi bulurman. Şiiriyetinin gajayip bir sıfatı var. Ул sözünün birinçil taptalmagan mağanasını isке düşüre. Tauşalgan, qabatlana turgaç tesiri itmey başlagan, qabık qagına qalgan sözler şiiriyette er-yanadan yangırый hem yaltırый başlay. Көңелләрне хушландыра дигән bir акыл иясе. Бүген без студияга кунак итеп шундый bir şiiri тылсым иясен чакырдык. Gülüse Рәшит кызы Батталова 1982 елның 19 декабрендә Әтнә районының Түбән Шашы авылында дөньяга килгән. 2000 елның Күнгәр урта мәктәбен тәмамлаганнан соң Татар дәүләт гуманитар институтының чит телләр факультетына укырга керә. Студент елларында Казан дәүләт университеты каршындагы Әллүки әдәби түгәрәгенә йөри. Шигырьләре Казан утлары, Идел, Мәйдан, Мәдәни җомга газета журналларында дөнья күрә. 2016 елда Таян Аллага Бөтен Россия әдәби конкурсының гран-при иясе була. Авылда яши, ире Алмаз белән 3 бала тәрбиялиләр. Hayırlı gün Gülüse ханым. Кыргыз шигырьне 40 якка ташлап, безнең чакыруыбызны кабул иткән өчен бик зур рәхмәт. Сорауны моннан башлыйсым килә. Менә шундый прагматизм заманында бөтен нәрсә акчага, дуслыкка, танылуга корылган чорда сине башкалардан аерып алып танырлык иттереп, яратырлык, шагыйрә булырлык өчен Әтнә районының нинди авылында, нинди гаиләсендә турга кирәк. Рәхмәт бик кызыклы сорауыгыз өчен. Мин гомер буе бик сөенеп, горурланып яшим үземнең Казан артында Әтнә районы Түбән Шашы авылында тууым белән һәм бүгенге көндә шул ук районның Күәм авылында Ашыт суларыннан Ям, Кала тауларыннан һәм алып яши торган шундый борынгы авылда яшәвем белән бик сөенәм. Ә инде гаиләгә килгәндә минем әтиәнием безнең гаиләдә гомергә китап культы булды. Без бала вакытта 20шәр исемдә безнең басма матбугат алына иде безнең иде. Һәр вакытны безнең янәшә бездә китаплар булды. Бүгенге көндә дә мин инде кай вакытта уялып булса да әйтәм, минем әнием бүгенге көндә миңа караганда татар әдәбиятыннан күбрәк хәбәрдар. Булсын ул дәүләт нәшриятында, булсын шәхси нәшриятләрдә чыккан, басылган бөтен китапларны ул укып бара, аның әдәбиятка карата үз фикере, әдәби журналларны ул укып бара һәм без аның белән менә һәр вакыт фикер алышып, шулай әдәбият турында фикер алышып яшибез. Инде әтием безнең гомер буе ниндер белешмәлекләр, сүзлекләр җыйды. Хәтта мин хәтерлим үзебезнең бала вакытта, безнең бит инде Әтнә районы Марий республикасы белән чиктәш. Ул безгә хәтта Марий теленә разговорник сөйләшү өчен китап алып кайткан иде. Менә Марилар белән янәшә яшәгән кеше ул илек тозлык кына Марийчада белергә тиеш дип инде. Менә мин шундый гаиләдә үстем һәм шуңа күрә минем бүгенге көндә тормышымның шигърият, әдәбият белән бәйләнүе хәҗәп түгел дип саныйм. Димәк, ясында ни күрсә дигән сүз бу очракта нәкъ туры килеп тора име. Сөям, сөймим, сагынам, әнием, бәгърем дигән шигырьләр янәшәсендә менә сезнең шигъри тирәнлеккә ия булуыгыз нәрсәдән килә ул? Андый шигырь язучылар бүген яшерен батырын түгел җитәрлек бит. Рифмә язучылар дип әйтәбез, шигырь дип зурлап әйтмәйбез. Андый шигырьләр бүгенге көндә җитәрлек. Минем элегрәк ул төр шигърият дип атыйм инде, халыкчан шигърият дип хәзер аны атыйлар. Аңа карата ниндер кискенрәк фикерем бар иде. Әмма соңгы елларда безнең телебез, милләтебез тарафында булган вазгыятьтән чыгып, хәзер инде мин ул халыкчан шигърияткә дә бик тыныч һәм кай вакытта рәхмәтле карарга өйрәндем. Чөнки бүгенге көндә татарча әйтелгән сүз, татарча язылган һәр шигырь рифмы ул барбер безнең милләтебезнең тегермәнә сукыя. Инде үземнең шигърияткә килгәндә, белмим, мин бәлки минем эшемдә ниндер фәлсәфәм көчлерәктер, бәлки минем тормышка әйтәсе сүзләрем күбрәктер, бәлки минем бүгенге дөньяга карата ниндидер дәгъвам да бардыр. Һәм менә шушы хисләр ул инде минем эшемдә генә кайнамыйча, тышка да ургылып чыга һәм алар шигырьләргә әйләнеп, Аллага шөкер, бүген көндә үз укучысын таба һәм укучының күңелендә үз кайтавасын таба. Сез халыкчан дип әйттегез. Мин борчылып аны һәр тапшыруымда диярлек искә төшерергә тырышам, без җиңеләеп барабыз дип. Бөтен өлкәдә. Шул исәптән әдәбиятыбызда да дип. Менә шундый җиңеләюгә сез дә кирип китмәссезме дип куркмыйсызмы? Үзегездә дә менә шундый нәрсә юкмы? Менә халыкка ошыйм, халыкчанрак булыйм, якынрак булыйм дигән форсат белән.
Ул хакта миңа нәкъ шундый киңәш бирүчеләр дә бар. Гөрүсә бераз җиңелләю кирәк, бераз халыкка якынаю кирәк дигән сүзләр дә бар. Кеше һаман кара улдык кына ашап тора алмый, аңа кара ипи белән сунда бирергә кирәк дигән сүз бар. Әмма мин бүгенге көнгә хәтле әле үз күңелемә, үз җаныма хыянәт итә алмадым. Киләчәктә дә бу шигърияттән индер җиңелләю дигән әйбер булмас төсле. Чөнки нишләптер миңа калса инде минем шигърият ул барбер мин бүген иртә белән чәй эчтем, аннан соң варенье ашадым, аннары бал белән ботка ашадым дигән көнкүреш вакыйгаларына гына нигезләнә алмас. Чөнки минем каләмем аларны язырга әле әзер түгел. Авыл тормышына муеннан батмыйча шигъриятте калу өчен авыл җирендә яшәп, аның бит ал шартлар була тиештер. Сине аңлаган кешеләр була тиеш, синең яшәгәндә кешеләр була тиеш. Менә шулар турында да әйтсәң иде. Чөнки мин менә беләм зур язучыларыбыздан безнең Фуат абый Садриевны һәм менә шигъриятте сез авылда торып эшләүче кешеләрдән. Рәхмәт, шундый минем яраткан язучым Фуат Садриев белән минем исемемне янәшә куеп әйткәнегез өчен. Әлбәттә, авыл җирендә яшәп иҗат итү ул бер караганда бик зур бәхет. Чөнки шәһәрнең ниндидер тынгысыз мәңгелек хәрәкәтеннән син бераз читтәрәк. Ул барбер иҗат кешесенең күңеле ул ниндидер ялгызлыкка, тынычлыкка мохтаҗ һәр вакытны уйлануга, фикер йөртүгә. Ул әлбәттә табигатьтә әлеге фикер йөртүләр, уйланулар җиңелрәк бирелә. Әмма инде мин инде гап-гади авыл җирендә яшәүче хатын-кыз буларак, 3 бала әнисе буларак әйтә алам. Әгәр дә синең янәшәңдә синең иҗат кешесе икәнлеген аңламаган, синең дөньяңны, дөньяга карашыңны, яшәү рәвешеңне кабул итмәгән кешеләр булмаса, син иҗат итә алмас идең. Ул иҗат барбер ничектер сүрелер иде, аның алга таба баруы ничектер сүлпәнләнер иде дип уйлыйм мин. Аллага шөкер, менә минем Аллаһ Тәгалә миңа шундый тормыш иптәше насыйп итте. Ул мине тулысынча аңлый. Алай гына да түгел, ул белеме буенча радиофизик булуга карамастан, ул минем иң зур һәм беренче тәнкыйтьчем. Һәм инде мин кай вакытта гаҗәпкә дә калам, аның тәнкыйте һәр вакытны урынлы һәм иң дөрес тәнкыйть булып чыга. Кай вакытта мин килешергә теләмәсәм дә. Шуңа күрә мин гаиләдә, менә гаиләбездә, безнең өебездә Аллаһка шөкер кайнанам бар, 81 яшьлек. Ул да менә мине тулысынча аңлый. Шуңа күрә алар аңламаса, мин иҗатта да кайный алмас идем. Кай вакытта миннән көлеп әйтәләр, син Гөлүсә Казанда яшисең, мәлә Казандагы бөтен әдәби, мәдәни чараларда катнашасың дип. Алар аңламаса, мин ул чараларда да һәр даим катнашып килә алмас идем. Бу чакта шуннан да физика һәм лирика янәшә тора дип әйтәләр. Аллаһ Тәгалә бәлкем шулай туры китергәндер. Шулай тиеш булгандыр. Каләм сүзенең бигүк теге кеше биткән заманда яшибез дип саныйм мин үзем мәсәлән, ниме? Элекке замандагы шикелле 15, 20, 30 еллык шикелле тәэсир кеше юк дип әйтәбез бүген. Менә шушы кешене яңадан кайтарыр өчен нинди шартлар булга тиеш дип саныйсыз бүген? Аны кайтырмы ул? Әллә инде ул без аны һәр вакытта сагынып кына искә алырбызмы? Каләм кеше ул бүген көндә дә ничектер битеп җитмәде. Ул әлбәттә азайды, кимеде. Элекке кебек инде трибунага басып бер шигырь укып бөтен җәмгыятьнең фикерен үзгәртү бүген көндә мөмкин түгел, әмма менә конкрет кешеләрнең конкрет язмышларны кай вакытта үзгәртү мөмкин булырга мөмкин. Миңа кай вакытта хатлар килә. Гөлүсә, син минем язмышым турында язгансың. Минем турында сиңа кем сөйләде дип менә шундый кешеләр бар. Кай вакытта менә шундый хатлар килә. Минем тормышымда шундый зур югалту булган иде. Мин сезнең шигырьләрегездән үземә көч алдым дигән хатлар килә. Рәхмәт. Инде каләм кешенең шундый зур ниндер тәэсир кеше артуына мин уйлыйм, монда менә мин һәр вакыт әйтәм, әдәбиятны пропагандалауның бүгенге көндә без заманча ысулларын эзләргә тиешбез. Язучы, шагыйрь кеше ул маркетинг ниндер менеджмент законнарыннан ераграк тора. Аның дөньясы башка. Менә нәкъ менә шушы китап сәүдәсе, әдәбиятны пропагандалау кебек, без аның хәзер рус әдәбиятында, чит ил әдәбиятында бик яхшы, уңышлы үрнәкләрен күрәбез. Шул үрнәкләрне ничектер без үзебездә булдырып, безнең үзебезгә яраклаштырып, бәлки менә шул чыннан да әдәбиятны пропагандалауның заманга яраклашлы ысулларын
эшләргәдер дип уйлыйм мин. Бу ниндидер агентлыклар, әдәби нәшриятларның шулай заманча кигә басуы, менә шулай. Дәүләт һәм хөкүмәт тарафыннан эшләргә тиешле эшләр инде булар. Әйе, аларның барбер ярдәменнән башка булмый бүгенге көндә. Ярдәменнән башка булмый. Бәлки беренче чорда аларның ярдәме, аннан соң бәлки инде ул үз рельсларына төшкәч, үз занына төшкәч, әйләнгәч, бәлки инде аны ниндидер шәхси кулларда алып китә алар. Сезнең Әтнә театрында җырлы биюле, ялгышмасам, Җомга базары исемле пьесагыз бик уңыш белән барган дип ишеттек. Без әлбәттә күрүгә ишетмәгәнбез. Бу үзегез эшләгән театрның заказын үтәү идеме, әллә башка төрле сәбәп булдымы моңа? Бу Җомга базары заказ дип кенә әйтмәс идек. Бу безнең уртак бер фикердәге кешеләрнең ниндидер бер уртак идеясеннән килеп чыкты. Без бит инде, мин үзем дә театрда эшлим бүгенге көндә маркетинг буенча директор урынбасары булып. Без бит инде һәр даим үзебезнең репертуарыбыз турында борчылабыз. Алга таба карап, берничә адым алга карап эшләргә тырышабыз. Ул булса фестивальләр өчен чыккан спектакльләр. Шул ук вакытта без бит үзебезнең гади, менә инде безнең Әтнә театрының 100 ел дәвамында театр белән тәрбияләнгән тамашачының да ихтыяҗын, зәвыгын күз алдында тотып эшләргә тиешбез. Һәм әлбәттә безнең халкыбыз гомергә ул җырлы, биюле шундый спектакльләр ярата. Аңа яратып йөри. Һәм быелгы, узган елгы пандемия чорында залларга тамашачыны җыю авырлашкан мизгелдә менә бу Җомга базары спектакленең чыгуы, аның идеясенең тууы, ул әлбәттә безнең күмәк идеябыз. Инан язучысы мин булсам да, язучысы мин дигән сүздәне дә мин әле бик шынлап кулланасым килми, чөнки ул безнең театрыбызга да туган пьеса. Әйе, аның режиссерның фикерләре, безнең артистларыбызның фикерләре, алар миңа бөтенесе бердәм булып ярдәм иттеләр, чөнки беренче пьесаны син гомер буе шигырь яз да, көннәрдән бер көнне пьеса язырга тотын. Ул чыннан да бик катлаулы эш, мин аны яза башлагач кына аңладым. Һәм менә бу безнең уртак җимешебез дөньяга килде. Аллага шөкер, ул бик уңышлы булды. Безнең бөтен шикләребез, борчуларыбызны ул бер мизгелдә таратты. Һәм инде менә безнең сезон буена безнең залыбызда, сәхнәбездә шушы спектакльне уңыш белән баруы, күрше-тирә районнардан 70-әр кешелек коллективларның шушы нәкъ менә шушы спектакльне карарга йөрүе, ул безнең өчен бик зур сөенеч булды инде. Һәм әлеге Җомга базары спектакле киләчәктә дә озын гомерле булып, Казан тамашачысында сөендереп, безнең республика тамашачыбызның да күңелләренә барып җитсен дигән теләктә калам. Миңа калса, ул сезнең үзегезне дә үсендерергә тиеш, чөнки беренче уңыш ул я уңышлы, я уңышсыз килеп чыкканнан соң сезгә дәрт бирергә тиеш. Миңа калса, шагыйрә буларак кына түгел, менә драматургия өлкәсендә дә сезнең беренче уңышлы адымыгыз миңа калса тәрҗемә бирер дип уйлыйм. Андый планнарыгыз бар, юкмы? Рәхмәт, менә андый планнар бар дип әйтсәм дә куркам, юк дип әйтсәм дә куркам. Чөнки минең киләм инде драматургия ул бик зур дәрья. Мин аның әле суы җылы микән, салкын микән дип бармак эшләремне тидереп карадым. Һәм шул мизгелдә мин аңладым, бу дәрья әле җылы яки суык кына түгел, ул бик тирән һәм бик киң икән. Шуңа күрә миңа әле бу мәсьәләдә бик күп укырга, өйрәнергә кирәк икәнлеген аңладым. Һәм бик өметләнәм киләчәктә инде башка өслүптә, башка калыпта, ниндидер инде тирәнрәк, фикерлерәк әсәрләр туарга насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Заказ дигән сүз чыкты безнең, әйме? Заказ белән язу. Без инде аңа күнеп киләбез бу инде. Заказ, дәүләт заказы белән язылган романнар, әсәрләр, җырлар. Менә сезнең шул вакытта миңа калса абруегыз тагы да бер карышка артты, чөнки безнең җыр фестивале ул татарны селкетеп җибәрде. Һәм алай да була икән дигән фикер тудырды. Тамашачыда менә булай итеп, бармак белән күрсәтелгән композитор белән бергәләп иҗат ителгән җырда яшәргә хакы бар икән дигән. Менә бу чиракта җырларга кайтабыз инде без яңадан. Андый җырлар яшәргә хаклы дип әйттек. Инде без аны әйме, тагын да язарга планнарыгызда бармы? Тагын да андый планнар күренәме алда? Әйе, безнең җыр проект ул ниндидер җырларның тууы һәм ниндидер гала концерт белән генә бетмәде. Ул безнең җыр киресенчә безгә менә яшь иҗатчыларга танышырга, уртак иҗади ниндидер проектларга алынырга бер этәргеч булды. Мин әлеге көнгә хәтле, менә шу безнең җыр проектына хәтле Артур Исламов, Эльза Заяриларны, Илмир Низамовны, Лилия Тахированы, Эльмира
Калимуллина кебек, Илюсия Хужина кебек, безнең җырчыларыбызны, композиторларны ишетеп кенә, телевизордан күреп кенә белә идем. Бүгенге көндә бергә кайныйсыз шулар белән, рәхәтләнеп бер Казанда кайныйбыз. Безнең уртак проектларыбыз, алай гына түгел, безнең зур хыялларыбыз бар. Менә әле генә без Илмир Низамов белән бик матур җыр язу өстендә менә төгәлләдек. Шулай ук Илмир Низамовның тиздән буласы концертында безнең яңа җырыбызның Илмир Калимуллинның башкаруында премьерасы булачак. Лилия Тахирова белән без инде хоровой поэмалар язуга тотындык. Әле киләчәктә тагын да зурак монументаль әсәрләр язу хыялыбыз бар. Менә бу безне шулай итеп этәреп җибәрде. Артур Исламов белән бөтенләй яңа проектка тотынып ятабыз менә шушы көннәрдә. Бу менә безнең җыр проекты, ул менә шушы безнең иң зур максатына иреште дип саныйм мин. Ул безне берләштерде. Иншалла шулай булсын. Менә безнең алдыбызда яткан матур гына китап, кисә китабы дип әйтәбез инде без аны, һәм исеме дә кисә тулы давыл дип аталаймы. Әлбәттә, заксиешергә булыр, бу китапның ни өчен исеме андай, ни өчен мондый форматта дип. Менә шуннан мин сезгә безнең тапшырубызның кысалары бик шикләнгән булу сәбәпле үзегезгә, күңелегезгә кергән бер шигырьне генә укып китүегезне үтенер идем. Яхшы, рәхмәт. Мин югалган буын дигән шигырьне укысым килә. Ул нәкъ менә безнең буыныбызга 80-нчы, 90-нчы елларда туып, шунда үскән буынга багышлана. Югалган буын. Көтүчесез калган көтү ничек? Без дә шулай хәзер җир өчен. Разил Вәлиев. Фитри иман белән җиргә килеп, бисмилланы белеп үссәк тә, һәйкәлләргә табындырды заман. Теш үтмәде соңрак терсәккә. Тәүбә кирәк иде, ә без дәррәү каушый-каушый үптек әләмне. Бер атадан туган кардәшләргә чит лөгатьтә бирдек сәламне. Кинәт булды кебек. Әллә юкмы? Эй, буталды кәгъбә мәйданнар. Без бит җирдә хак кыйбланы табып, кабат-кабат аны җуйганнар. Яңа дәвер безгә динсез диеп, һәр чат сайын сукты яңакка. Динсез түгел ишбез. Нахак бәлә тиер булып ятты тамакка. Югалганнар. Безнең ишләр шулай кушаматлы туар тумыштан. Бар гөнаһка хуҗа табар өчен җиң сызганып кемнәр тырышкан. Вакыт-вакыт кыйбла җуелса да, буталса да уңы суллары, тетрәнүләр кичкән буыныбыз сыйык умырткалы булмады. Тел ышында калган ирек тәме юк булудан безне саклады. Зәрлекләп арттан иярсә дә үткәннәрнең кара сакалы, югалтулар алда. Күп булыр күк, телдән язып туса буыннар. Югалулар аша табылырга, иртәгә соң, бары бүген бар. Рәхмәт. Тапшыру азагында маршрут Пруст сорауларына күчәбез. Синең иң төп сыйфатың? Ихласлык. Иратлардагы син югары бәяләй торган сыйфатлар? Ышанычлылык, эшлеклелек, сабырлык. Синең өчен иң зур бәхет нинди? Һәр иртәне исән-сау килеш торып, үз аякларыңа басып, якты дөньяны күрү. Яраткан шагыйрьләрең? Луиза Янсуар, Рүзәл Мөхәммәтшин, Булат Ибраһимов, Лилия Гыйбадуллина. Тормышта иң сөймәгән нәрсәң? Икейизлелек. Тагын нинди сыйфатларга ия булыр идегез үзегез? Максатчанлык, үҗәтлек һәм сабырлык. Амин, шулай булсын. Алга таба да тираж кышыгыз тутыкмасын, фикер-фыгыз киң булсын. Амин. Рәхмәт ясын сезгә. Шөгүр безнең күңелебезне тупасланудан саклап кына калмыйча, һәр кайсыбызга яшәү кешедә бирсен дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булышам.